Хөрмәтле мусульман кардәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Без сезнең белән бүген дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтендә, хәзинәсендә булган зикерләрне өйрәнүне дәвам итәбез. Бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән берлектә Саид ибн Абу Ваккас радыяллаһу анһу бер хатын-кыз янына керәләр. Һәм күрәләр, бу хатын-кыз иртәдән бирле Алла субханаһу ва тәгаләне җирдә яткан шушы ташлар белән тәсбих итә. Аллаһны олуглый, Аллаһка шөкерләрен белдереп утыра. Моны Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм күргәч, бу хатын-кызга әйтә. Сиңа монардан да хәерлерәк булганын өйрәтимме? ди. Ул вакытта Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, кабатла, ди. Сүбхәналлаһи адәдә мә халака фис-сәмаи. Вә сүбхәналлаһи адәдә мә халака фил арди. Вә сүбхәналлаһи адәдә мә халака бәйнә залик. Вә сүбхәналлаһи адәдә мә һүә халик. Бу зекернең тәрҗемәсе шулай. Сүбхәналлаһ, күкләрдә Аллаһ сүбхәнәһү вә тәгаләнең махлукаты санында. Сүбхәналлаһ, җирдә Аллаһның махлукатлары санында. Сүбхәналлаһ, Җир вә күк арасында булган Аллаһның барлыкка китергән махлукатлары санында. Һәм Сүбхәналлаһ, Аллаһның барча барлыкка китергән махлукатлары санында, дип бу зекерне әйтә. Яңадан кабатлыйбыз, Сүбхәналлаһи адәдә мә халака фис-сәмаи, вә сүбхәналлаһи адәдә мә халака фил-арди, вә сүбхәналлаһи адәдә мә халака бәйнә залик. Вә сүбхәналлаһи адәдә мә һүә халик. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһу әкбәрне дә, Лә иләһә илляллаһны да, Әлхәмдүлилләһне дә һәм Лә хәүлә вә лә кууәтә зекерен дә шулай ук иттереп әйтте. Күргәнебезчә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм бу хатын-кызга һәм бөтен өммәтенә дүрт сүзне генә әйтеп, дүрт сүзне генә кабатлап, олуг савапларга ирешү юлын күрсәтте. Әлбәттә, без, бәлки, 1000 тапкыр әйтербез, бәлки, 10 000 тапкыр да әйтербез. Әмма дөнья мәшәкате аркасында, күбесенчә, без Аллаһны күп иттереп искә ала алмыйбыз. Шуңа күрә, әгәр дә бу формада, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм өйрәткәнчә, Аллаһны зекер итәргә тырышсак, ул вакытта Бик олуг савапларга ирешкән булырбыз. Ул вакытта, кыямәт көнендә бу сүзләрне кабатлавыбызга бик сөенербез, шатланырбыз, куанырбыз. Алла Сүбхәнә Тәгалә кыямәт көнендә җәннәткә керүчеләрдән, зекер итүләренә шатланучы, сөенүче, куанучылардан булырга насыйплардан кылсын. Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.